Әгәрдәме мин тердем әтә оғалар бар. Так, ике оғалатар бар. Кыз бар аняга, ona аймактар бар, әҗидләр бар, вайдар бар. Әгәрдәмен иһәзи дилик олыктактырыр итәбен. Жаммар биге тәрәвиттер бар, кәргәннәр оғабар, оғалар бар. Әгәрдәм тердем әтә Айсен Николаевка. Әгәрдәбен подругалар бар, аймактар бар. Вот билер бийин билбит чамга кора толоктактарын баргыды. Дойдулақтар бар, қағачаларға привет тердем әтә. Даяна Джибер, Эрика Алты бар. Бар аймактар бар, намга алыралар, боргонго алыралар, мындабага алыралар. Өлөкөмө балдар, өлөкөмө саныякта колоктактыргар. Өлөкөмө булгар барларга здоровьяны багарам, самое главное. Әгәрдәбен тердем әтә семмер. Бу хаңа первыйга хизбетинен әгәрдәбен здоровый бол. Ирактар ишвей бол.